Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин аля нигъмәтил иман. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин аля нигъмәтил ислам. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин аля нигъмәтил Куръан. Вәлләзи җәгаләнә мин уммәтин Мухаммадин саллаллаһу алейһи вә сәлләм. Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмде-сәна мактауларыбыз, Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мостафа саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә күңелебезнең түреннән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуху. Мөбарәк булсын шушы җомгага кайтуларыбыз. Мөбарәк булсын мәчеткә килүләребез. Аллаһ субхана ва тааля шушы шатлыкларыбызны дәвамлы кылса иде. Аллаһ субхана ва тааля илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар, авыруларга хәерле шифалар, тәүфиксызлыкта, динсезлектә, намазсызлыкта йөрүчеләргә Аллаһ Тааля күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсә иде. Ике җомга арасында, менә шушы ике ай ярым арасында дөнья куймыш газиз кардәшләребезнең Аллаһ Тәгалә рухларын шат кылса иде. Ике шушы күрешмәгән арада булган мәшәкатьләребез аны Аллаһ Тәгалә җиңеләйтсә иде. Дөньяга килгән сабый балалар саулык, сәламәтлек белән, тәүфик, һидаят, истикамәт белән дөньяга килгән балалар булса иде. Ике җомга арасында һәм дә шушы ике гаетләр арасында шушы авыру, шушы бәла, ваба, чир арасындагы булган, әйе, биргән хәер сәдакатлар, изгелекләр Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылса иде. Рамазан ае узып китте, Рамазан ае мөбарәк булсын. Аллаһ Тәгалә киләчәк Рамазаннарыбызны да саулык, сәламәтлек белән күрергә Аллаһ насыйп әйләсен. Мөхтәрәм газиз кардәшләр, шатлыкларыбыз эчебезгә сыймый, әлхәмдүлилләһ. Шул хәтлек сусаганбыз икән, шул хәтлек сагынганбыз икән, гыйбадәтне, җәмәгатьне. Әлхәмдүлилләһ, гыйбадәтсез тормадык. Намазларыбызны да укыдык, уразаларыбызны да тоттык, тарвихларыбызны да укыдык, сәхәрләргә дә тордык. Әйе, бәлки әле шушы бәләдә, шушы хикмәттә Аллаһның бер тагы да могҗизасы бардыр. Шушы могҗизада бер хикмәте бардыр. Әйе, балаларыбызга, оныкларыбызга, җәмәгатьләребезгә, күршеләребезгә, туганнарыбызга күбрәк игътибарлы булдык. Оныкларыбыз белән, балаларыбыз белән күбрәк гыйбадәт кылып, намазларда, зикер тәсбихларда, башка төрле марасимнәрдә бергә катнашырга туры килде. Әйе, шушы хөрриятнең, мустакыйльлекнең, мөмкинчелекнең, шушы возможностьның кадерен белдек. Әле югалткач кадерен беләсең икән. Югалткач кадерен беләсең икән. Һәрбер нәрсәнең дә шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер мөбарәк хәдисендә әйтте: "Игътаним хамса кабла хамсин". Биш нәрсәнең кадерен бел, югалтканчыга кадәр биш нәрсәне. Ул хәдисне сез беләсез. Ләкин шулай булса да, менә бүген шушы хәдисне тагы бер кат искә төшерсәк, тагы да яхшырак була. Әйе, ике ай ярым вакыт үтте дә китте җомгасыз. Карагыз әле нинди хикмәт. Э, христианнарның Пасхалары үтте. Э, яһүдләрнең дә үзләренең бәйрәмнәре үтте. Безнең дә ураза гаете үтте. Күпме җомгалар калды. Пәйгамбәребез әйтте, бер бәндә әгәр дә өч җомганы туктаусыз өч җомганы бернинди сәбәпсез калдырса, аның күңеленә монафиклык, нифаклык, двуличие әкртнәп-әкртнәп керә башлар диде. Ләкин шушы бер генә җомганы калдырсак та, кара әле җомганы кая булса да укымыйлар микән? Укысалар барыр идем шунда. Кая булса да җыелмыйлар микән, мин дә шунда катнашыр идем. Кая булса да тарвих намазы укымыйлар микән, хәтем чыкмыйлар микән, мин дә шунда барыр идем дип, безнең менә шушы күңелебез шуңар ашкынды. Миңа хәзер 63 яшь тулды. Менә шушы 11 10 11 яшьтәге вакыттагы әйберләр искә төште, җәмәгать. Бер генә мәчет бар иде, Мәрҗани мәчете. Шушы Мәрҗани мәчетенә без сабый балалар килә идек. Кача-кача килә идек. Килсәк тә, кайбер олы яшьтәге бабайлар безгә бармак белән төртеп, сез барыгыз, китегез, әти-әниегезне подводить итмәгез, әти-әниегезгә аннан соң авырлык килә. Әйе, әйе, барыбер менә бу актык мәчет инде, башка мәчет булмас. Әйе, бу мәчет ябылса, аннан соң намаз укырга урын булмас дигән шикелле әйткәннәр иде. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримендә ла тақнату мин рахматиллаһ инналлаһ ягъфиру зунуба җәмига. Беркайчан да Аллаһның рәхмәтеннән өмет өзмәгез. Никогда не отчаивайтесь от милости Всевышнего. Аллаһ Тәгалә бөтен гөнаһларны гафу итә. Әйе, карагыз, җәмәгать, менә шушы вакытлар искә төште миңа. Качып пысып кына мәчеткә килгән вакытлар, качып пысып кына ураза тотып сәхәр ашаган вакытлар, шундый тәмне, кадерле булган икән. Менә әле дә, әле дә мәчеткә килдек, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Әле күп кеше ишетмәде, күп кеше әле куркып тора, чөнки чир бар. Юк димәгез, җиңел генә карамагыз, чит бар, яман чир бар. Әйе, шуның өчен дә Аллаһ субхана ва тааля безне сакласа иде. Менә карагыз, шушы актык җомгамда, шушы пандемиягә хәтлек актык җомганда бер сүз искә төшә. Әйе, нинди генә чир булса да, нинди генә ваба килсә дә, нинди генә анда чумамы, анда тифмы, коронавирусмы, нинди генә авыру килсә дә, бәндә әгәр дә Аллаһга тәвәккәлләп, Аллаһга тәвәккәлләп, тап Аллаһга тапшырып, уповаться на Всевышнего. Әгәр дә әлбәттә, перчаткасын да кия, маскасын да кия, ләкин кем барыбер перчаткасын, маскасын кигән кешегә дә эләгә. Шул вакытны әгәр дә бәндә чирләп Аллаһ Тәгалә хозурына китә торган булса, иншалла ул Аллаһ Тәгаләнең әҗер савабына, шаһитләр әҗеренә ирешер иде. Ләкин исан калдык, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Аллаһ Тәгалә безне калдырды, тагы да гыйбадәт кылырга, тагы да зикер итәргә, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләребезне, шөкраналарыбызны белдерергә Аллаһ Тәгалә безне калдырды. Әйе, христианның Пасхасы чиркәүсез үтте, христиан яһүдләрнең бәйрәмнәре синагогсыз үтте, безнең дә уразабыз, ураза гаете мәчетсез үтте. Димәк, эш әле мәчеттә генә түгел икән. Шушы кирпичтән, пыяладан, тимердән салынган бинада гына түгел икән эш. Нәрсәдә икән эш? Эш менә монда мәчет салуда. Күңелебездә мәчет салдыда. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ кәлимәсен тел белән генә түгел, бәлки күңел белән дә раслап, тел белән, күңел белән әйтеп, тел белән раслап, Аллаһның барлыгына, берлегенә инану. Кая гына булсаң да, сиңа мәчет. Өйдәме син, эштәме син, даладамы син, басудамы син, йортыңдамы син, Алла сакласын, төрмәдәме син, больництамы син, кая гына булсаң да, менә сиңа хәтта намазлыгың булмаса да, пак булган урын синең мәчетең. Менә шуны аңладык. Әйе, шуны аңладык. Димәк, иң беренче нәрсә, әүвәлү ма юхасабу бихил абду яумал кыямати ас-салах. Иң беренче кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә иманнан соң хисап кылына торган нәрсә, мәчет салдыңмы дип сорамаслар, мәчеткә җирдеңме дип сорамаслар, нәрсә була? Намаз укыдыңмы? Кая гына булсаң да, намаз укыдыңмы? Намаз булмаса, эшебез начар. Шуның өчен дә, ә инде җәмәгать белән булса, 27 өлеш аннан да артыграк. Җәмәгать белән булса, бер-беребезнең хәлен беләбез, бер-беребезгә ярдәм итәбез, бер-беребездән үрнәк алабыз, бер-беребездән гыйбрәтләнәбез, бер-беребезнең шатлыгы өчен сөенәбез, кайгы булса, бер-беребезнең кайгысына киенәбез дә ярдәм итәргә тырышабыз. Ул җәмәгать кирәк, җәмәгатьне бик сагындык. Әмма ләкин аннан алдынрак менә шушы күңелебезгә мәчет салып, шушы намаз укырга кирәк. Әлхәмдүлилләһ, сынатмадык. Минем бер танышым бар иде, ул татар, татар булса да, үзен мусульман дип йөртә, ләкин ул татарча сөйләми. Почему вы боитесь заходить в мечеть? Читайте намаз. Кто вам запретил намаз читать? Аллах ведь вам разрешил, дип артык кылана башлады. Мен там, слушай, дорогой, әгәр вот если мечеть откроется, ты начнешь ходить в мечеть? Да, начну ходу, принципиально начну ходить в мечеть, диде. Иншалла, бәлки килер ул кеше мәчеткә. Әйе, шактый кеше аңлады. Шактый кеше аңлады исламның, диннең әйе, нинди әһәмиятле көчле әйбер икәнен. Әгәр дә кеше динсез яшәсә, имансыз яшәсә, әйе, аның өстенә чир дә килсә, бәла дә килсә, үлеп тә китсә, ни файда? Ә инде иманлы булса, намазлы булса, үлсәк тә бәхетле, исән калсак та бәхетле без, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин. Игътамин, игътаним хамса кабла хамсин. Биш әйбер килгәнче, биш әйбернең кадерен белегез, диде пәйгамбәребез. Шәбәбәкә кабла харамика. Әйе, картлык килгәнче яшьлегегезнең кадерен белегез. Картлык килгәнче яшьлегегезнең кадерен белегез. Знайте цену молодости до тех пор, пока не придет старость. Әйе, вакыт үтә дә китә, карагыз, җәмәгать. Әле кичә генә без яшь егетләр идек, бүген без әтиләр. Кичә генә без әтиләр идек, бүген без бабайлар. Кичә генә без бабайлар идек, бүген инде без бөтенләй картаеп беткән кешеләр. Үтә дә китә, шуның өчен вакытның кадерен белергә кирәк. Васиххатика кабла сакамика. Әйе, авыру килгәнче, авыру килгәнче сәламәтлекнең кадерен белергә кирәк, җәмәгать. Әйе, авыру килгәнче знать истину, здоровье свое до тех пор, пока не придет болезнь. Әле кайбер вакытны зарланабыз, иртә белән уянабыз да, теге әйберем авырта, бу әйберем авырта. Ә исебезгә төшерсәк, бар шундый кардәшләребез, алар 20ләп ел, 10 ел постельдә яталар. Аларның хәле ничек син дип сорасаң, әлхәмдүлилләһ дип сиңа елмаеп карыйлар. Шуларга карыйсың да, әлхәмдүлилләһ, исән бит без. Шуның өчен авыру килгәнче сәламәтлекнең кадерен белергә кирәк. Ва гыйнәкә кабла шуглика. Ва гыйнәкә кабла факрика. Фәкыйрьлек килгәнче, фәкыйрьлек килгәнче байлыгыңның кадерен бел. Әлхәмдүлилләһ, байбыз. Иртә белән уяндык, йортыбыз бар, ашарга ризыгыбыз бар, өстебездә түбәбез бар, балаларыбыз бар, ризыгыбыз бар, машинабыз бар, машинага салырга бензиныбыз бар, эшебез бар. Әлхәмдүлилләһ, бездән дә байрак кеше юк. Нигә? Чөнки безнең бүгенге бер көнлек булса да ризыгыбыз бар һәм сәламәтлегебез бар. Аннан да артыграк безнең иманыбыз бар, намазыбыз бар. Ва фирагака кабла шуглика. Әйе, ниндидер мәшәкать килгәнче, ниндидер мәшәкать килгәнче, эш килгәнче буш вакытыгызның кадерен белегез. Менә монда безнең 2 ай, 2 ай безнең вакытыбыз буш булды. Акыллы кешеләр, шушы вакытның кадерен белгән кешеләр вакытын бушка үткәрмәделәр. Урамга чыкмасалар да, нишләделәр? Коръәнне күбрәк укыдылар, гыйлем истәделәр, үзләренең өстендә утырдылар, над собой работали. Күпме кеше беренче тапкыр Рамазанда Коръәнне укып чыкты. Менә мин белгәне генә. Башка вакытны укый алмыйлар иде, вакытлары юк иде. Ә монда мәҗбүр укый башлагач, укып киттеләр дә, кайбер кеше икешәр тапкыр Коръәнне укыдылар. 15 көнгә бер Коръән чыктылар, 15 көнгә икенче Коръәнне чыктылар. Карагыз, җәмәгать, димәк, гаса ан такраху шай'ан, әйе, бер нәрсәне начар, авырлык дип уйлыйбыз, бәла дип уйлыйбыз, аның икенче ягы хәер килеп чыга. Бер нәрсәгә артык сөенәбез, шатланабыз, артык сөенергә, шатланырга түгел, аның икенче ягы начарлык килеп чыгуы мөмкин. Шуның өчен менә бу авыруның, бу пандемияның, бу коронавирусның әле хикмәтләрен без бәлки соңрак аңларбыз нәрсә икәнен. Карагыз, җәмәгать, автомат та кирәкми, пулемет та кирәкми, ә ниндидер атомный бомбалар да кирәкми, танклар да кирәкми, самолетлар да кирәкми, бер нәрсә кирәкми. Күзгә күренмәгән, күзгә күренмәгән, аны миллиграмм дип тә әйтеп булмый, шушы бер бәла бөтен дөньяны аякка бастырды, бөтен дөньяны тезләндерде, на колени поставил. Никогда не говори никогда дигән шикелле, бер кашан да шулай булырмын дип уйламагыз. Әйе, бездән генә түгел, монда да, Австралиядә дә, Америкада да, анда Европада да, башка җирләрдә дә, Юго-Восточный Азиядә, бөтен дөньяда бер вакытта Аллаһ Тәгалә безгә белдерде үзенең кодрәтен. Шуның өчен ла хаула ва ла куввата илла биллахил алиил азим. Бер нинди көч, бер нинди кодрәт, бер нинди көч юк, бөтен кодрәт, көч Аллаһның кулында. Нет могущества, нет силы, вся сила и могущество в руках Всевышнего дип Аллаһ Тәгаләгә тагы да иман китердек. Әйе, дога, менә бу догабызны укыган идек. Бисмиллахиллади ла ядурру ма'а исмихи шай'ун фил арди ва ла фис сама ва хуа самиул алим. Шушы доганы укып күпме кеше әлхәмдүлилләһи раббил галәмин вабадан, чирдән исән калды. Аллаһның исеме белән башлыйм. Аның исеме белән башласам, миңа җирдә дә, күктә дә, суда да бер нинди зарар килмәс дип, Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәлләп, менә шушы бәладән котылдык. Аятул Курсиләр белән ничә тапкыр Аятул Курсиләрне укып, Бакара сүрәләрен укып, Кул агуду би раббил фалак, Кул агуду би раббин нас сүрәләрен укып, тагы да ихлас белән укып, Аллаһ Тәгаләдән менә шифа сорадык, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм котылуны сорадык, мөхтәрәм җәмәгать. Ва хаятака кабла маутика. Бишенчесе, үлгәнче исән вакытыңның кадерен бел. Картлык килгәнче яшьлекнең кадерен бел. Әйе, авыру килгәнче сәламәтлегеңнең кадерен бел. Фәкыйрьлек килгәнче байлыгыңның кадерен бел. Бер мәшәкать килгәнче буш вакытыңның кадерен бел. Һәм дә үлем килгәнче, үлем килгәнче исән булуыңның кадерен бел дигән хадисне тагы да искә төшерергә урынлы, мөхтәрәм җәмәгать. Аллаһ Тәгалә ишеткәннәребез белән гамәл кылырга насыйп әйләсен. Кайбер бидгатьтән, кайбер хөрәфәтләрдән, кайбер кирәкмәгән әйберләрдән котылды, үзеннән үзе автоматически котылдык. Әйе, мәчеттә дисеңме, зиратта дисеңме, тегендә дисеңме? Менә хәзер кайбер кешеләр үләләр. Әйе, аларны ни госелләндермиләр, жумыйлар, кәфенләмиләр, шул килеш кара целлофанда күмәләр. Нәрсә диерсез? Ул җәһәннәмне булды дип әйтә алмыйбыз бит, җәмәгать. Бәлә, авыру килгән, чир килгән. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләр, шушы целлофанда гына, кәфендә генә, киемдә генә, әйе, мәчеттә генә эш түгел икән. Нәрсә белән сине анда урасалар да, җеназасын укыдылармы, укымадылармы, госелләнделәрме, госелләндермәделәрме, анда да хикмәт түгел икән. Нәрсә дә хикмәт икән? Иманлы килеш яшәргә, Аллаһ субхана ва тааля әйткәнчә, «Ва амилус салихати ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр илля ллазина аману». Иман китерергә, изге эшләр эшләргә һәм дә бер-беребез белән яхшылык белән васият әйтергә, үгет нәсихәт бирергә һәм дә гыйбадәткә авырлык, гыйбадәт авырлыкларына сабыр итәргә. Сабыр, ва тавасау бил хакки ва тавасау бис сабр дип әйтәбез бит. Кемдер уйлый, бәла килгәч сабыр итәргә кирәк. Ул гына түгел, җәмәгать, бәла килгәч сабыр итмичә хәлең юк, берни эшли алмыйсың. Әмма ләкин иң зур сабырлык нәрсәгә? Аллаһ Тәгаләнең кушкан әмерләрен үтәү, шуңар сабыр итәргә. Намазның үзенең авырлыгы бар, уразаның үзенең авырлыгы бар, закат бирүнең үзенең авырлыгы бар, изгелек кылуның үзенең авырлыгы бар. Кешене дингә чакыру, әмре бил мәгъруф, кешене дингә чакыру, аның үзенең авырлыгы бар. Бозыклыктан тыелу, ул тагы да авыррак. Менә шушы Аллаһ Тәгалә кушкан эшләрне эшләүдә, тыйган нәрсәләрдән тыюда, намазда, закатта, уразада әгәр дә сабыр итсәк, теге әйберләргә сабыр итә алабыз, чөнки иманыбыз көчле була. Әлхәмдүлилләһ, шушы авыру, шушы чир, шушы пандемия, коронавирус безгә бер гыйбрәт булса иде, үрнәк булса иде, бер-беребезнең кадерен белергә, сәламәтлекнең кадерен белергә, исән вакытның кадерен белергә, буш рөхсәт ителгән мәчетләрнең кадерен белергә һәм дә бер-беребезгә яхшылык белән үгет нәсихәт кылырга Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһ аль-гаффара ли ва лакум ва лисаирил җәмәгатил муслимин аль-хадирин аҗмәгин иннәһу һуал гафурур рахим аль-җавадул карим ас-самиуд дуа. Мөхтәрәм җәмәгать, пәйгамбәребез әйтте, йортларыгызны каберстан итмәгез. Әйе, не делайте свои дома кладбищем дигән шикелле. Нәрсәнең мәгънәсе? Әгәр дә якын тирәдә яшәсәгез, фарызны өйдә укып, сөннәтне өегездә укысагыз да була. Шуның өчен бүген шундый көн, шундый вакыт, әйе, кемдер иртәрәк чыгып китә икән фарыздан соң, гаеп итмибез, кемдер сөннәттән соң тәсбих тартмыйча чыгып китә икән, гаеп итмибез, әйе, юлда тартырсыз, инде якынрак булса, үзегезнең өйләрегездә сөннәтләрне укырсыз. Ничек тизрәк таралсак, шул хәтле хәерлерәк, иншалла.